Стратегия дегенде, менә без барып җитәргә тиеш һәрбер татар кешесенә, һәрбер татар гаиләсенә, хөкүмәтләргәме, безнең автономия җитәкчеләренә, бөтенесенә шуңа күрә без менә бу аңлату эшен алып барачакбыз. Россия күләмендә яши 5 миллионда 300 мең татар, 2 миллионы Татарстанда, 1 миллионы Башкортстанда. Мин әйтәм инде халык алу саны буенча 2010 елдагы теге официаль саннар буенча былай күбрәк. Шуңа күрә менә без Татарстан дигәндә 1920 елда 100 еллыкны алганда Татарстанда яшәгән 2 миллионда 900 мең кеше. 100 ел эчендә без артканбыз 1 миллионга. 1920 елда Казанда яшәгән 132 мең кеше. Бүген Казанда яши 1 миллионда 200 мең кеше. Былай теге күчергәндә генә бу 1 миллион шоп итеп Казанга кереп утыра да, иш уның белән беткән кебек. Икенче цифр бар. Без һәр вакыт әйтәбез, тел турында, гореф-гадәт турында, милли кием турында, алып барулар турында иң беренче без авыл дип әйтәбез. Авыл. Хактан да дөрес. Шәһәрдә инде китә миграция, бөтен кешеләр белән тагын ике бик цифр безне аңлар өчен. 1920 елда 86% Татарстанда халык яшәгән авылда. Бүген көндә Татарстанда 76% яши район үзәкләрендә һәм шәһәрләрдә. Шуңа күрә безнең авылны саклап калу стратегияда ул булырга тиеш. Ләкин без барбыр кайта алмыйбыз 86% белән авылга. Бүген уже 76%. Әгәр дә без ныклап авыл шартларында тудырса, мәктәпләр буенча, клублар буенча, фатлар, мәдәният, юллар бөтен нәрсә белән халык бар ул кадәр кайта алмый. Әгәр халык иң югары культурага үсеп җитмәсә, бу программа булмый. Монда да бик әйбәт ителгән стратегиядә. Югары культура дәрәҗәсе буенча халыкларның дөньядагы иң алдынгы халыклар дәрәҗәсенә без үсәргә тиеш. Чагыштырмача күләме белән, абсолют күләме белән түгел. Әмма бүген нәрсә эшли алабыз халыкны уяту өчен? Иң югары культураның чыганагы булырга тиешле безнең бер органыбыз. Халыкның музыкаль культурасының ияртеп баручысы оешма буларак, опера театры халыкчан булсын һәм музыкаль театр булсын. Менә хәзер бик сорау туа безнең. Татарстаннан читтә безнең административный ресурс юк. Татарлар, татар милләтен үстерү өчен. Шуңа күрә без ни тояну нукталарын кайда? Мәсәлән, күрмәдем монда дин һәм безнең милли буржуазия. Һәм менә милли буржуазияны без ничек формалаштырабыз? Менә Татарстаннан читтә татар мәктәпләрен ачу өчен акча кем таба, дәүләт бирмәсә, Татарстаннан читтә балалар бакчасы һәм башкалар аны каян табабыз? Таяну нукталарына килгәндә инде монда кызганыч шулай ук дәүләткә зур игътибар ителә, әмма астан карасакмы бик күп хәзер татар берләшмәләре сообществолар инде барлыкка килә башлады. Татар гына түгел, гомумән менә иҗтимагый мөхит ул шулай үсә сообществолар аркылы. Һәм менә булар да үзенә күрә бер таяну нуктасы булырга тиештер. Беренче чиратта дәүләт түгел, беренче чиратта менә шул сообществолар. Алар никадәр күп булса, безнең тамырларыбыз да күбрәк булыр. Бу сообществолар белән ничек эшләргә, мәсәлән, гыйлем сообществосы манда, кемдер анда экскурсиялар уздыра татарча һәм башкалар. Алар күп һәм аларның үзенә күрә бер аларга анализ үткәреп, һәм аларны менә бу стратегия ничек кертеп булганлыгын да күрсәтергә кирәктер. Анарсын төрле аудиторияларны күрсәтергә кирәктер. Нинди аудиториялар, бу стратегиядә нинди аудиторияларыбыз бар? Потребительская аудитория стратегия. Бар рус телле татарлар, бар билингваль татарлар, бар татар теле чып-чынлап туган тел һәм ул иң беренче тел. Кемдер әдәбиятны, ун әсәрне белә, кемдер бер әсәрне белә, кемдер бер нәрсәне дә белми. Менә бу аудиториялар белән ничек эшләргә, шулай стратегиядә бу сорауга җавап бирергә тиештер. Анарсын, стратегия килгәндә монда күп нәрсәләр институтларга карый, шулай бит. İctimai institutlarga, mexanizmlarga карый торган нәрсә, һәм миңа калса менә бу механизмнарны язып кую өчен безгә проектлар җыелмасын җыярга кирәктер. Мәсәлән, татар сыйныфлары Төмәндә, Нижневартовскта ничек алар булдырылды? Аны ничек булдырырга?
җыелмаларга тоттырабыз да бирәбез менә бу стандартны, татар сыйныфын менә шулай булдырып була. Кемдер әйтте бүген нинди телдә язылырга тиеш. Әлбәттә татарча, русча, ләкин латин шрифтында да. Сәбәбе бик гади. Стратегия турында сөйләп, төрки халыклар күптән латин шрифтына күчеп баралар. Ә без 50 елдан латин шрифтына күчмибез икән. Без төрки дөньяда төшеп калачакбыз. Шуңа күрә безнең фикер йөртешебез 50 ел алда торырга тиеш. Аналитикадан башка булмый. Ул ничек тә булса, монда каралырга тиеш. Җәмәгатьчелеккә чыкканчы республиканың, дәүләтнең, үзебезнең Татарстанның дәүләт дәрәҗәсендә башкарылган эшләребезгә әйбәт анализ ясарга кирәк. Алар бар. Аларны күрмәү мөмкин түгел. Алар турында авыз тутырып әйтергә кирәк, чөнки менә әле буржуазия мәсьәләсендә дә бар. Ел саен президентыбыз, республика президенты эшмәкәрләрне җыеп, йөзәрләгән, меңәрләгән кешеләр белән очраша, сөйләшә икән. Менә кайда булырга тиеш стратегияның эшләнелеше менә бу юнәлештә. Ә бу юнәлешләр алар безнең һәрбер җирдә бар. Хатын-кызлар буенча бар, оешмалар, яшьләрнең оешмалары бар. Аларның үзләренең карашлары булырга тиеш. Стратегия документ буларак дорожный карта тагын менә булган программаларны шушында беркетү, булмаганнарын камилләштерү, өстәү, шушы юнәлештә бару дөрес дип исәплим. 16 көнне ул ике телдә дә сайтка куячак, чөнки әгәр дә без татар телен элеп куеп татарча гына китсәк, без бит инде берләштерү документы дип әйтәбез. Шуңа күрә алар әйтәчәкләр, без аңлыйбыз, безнең зур гаеп, ләкин безгә дә мөмкинлек бирегез дип, шуңа күрә без аны ике телдә. Шуңа күрә әле без минем теләк бар моны инглиз теленә дә әйләндерергә кирәк. Чөнки безнең чит илләрдә бөтен нәрсә бар. Бу ни өчен дип әйтәм, өч телдә татар белгән татарлар татарча укыячак. Урысча ул татар халкына гына түгел, бүтән милләтләр өчен дә, урыслар өчен дә, бүтәннәрне алар да укысыннар. Әгәр дә алардан тәкъдим килә икән, без һәр вакытта да шат булачакбыз. İngiliz телендә ул татарлар өчен, бүтәннәр өчен генә түгел, бүтән инглиз белгән тергәннәр укысыннар да. Әгәр дә алардан да безгә тәкъдим була икән, без зур рәхмәтле булабыз. Шуңа күрә без менә өч телгә күчереп аны тәкъдим итү, без бүтән милләтләрдән дә тәкъдим көтәчәкбез.